2 май көнне Наратас авылында әлеге обелиск ношу тантанасы узды. Чарада район башлыгы район җәмәгатьчелеге һәм Наратас авылы халкы катнашты. Обелискка сугышка киткән һәм инде мәрхүм булган барлык ветераннарның да исемнәре кертелгән. Bu indi көптәнге хыял инде безнең авылдашларның, безнең өлкән буын кешеләренең дә әйткән сүзләре бар, менә бездә генә юк, башка авылларда бар дип. Ана инде үзем авылга кайткач инде менә ныклап тотындым, чөнки аны түзүрлек җегетләр, оста куллы җегетләр авылда яши. Бүтән халык тырышты, менә шушы хәлдә төзелеше дигән кәчтән менә безнең Флюн магазинда сатучыбыз ва журнал ачып, бүтән халык шушында акча күчереп, шушыннан башланып киткән эш менә бүгенге көндә тамамланып килә. Шараның тантаналы ачылышына килгән район башлыгы Альберт Хужинда барлык авыл халкына обелискны төзүдә эшләгән егет абыйларга үзенең тирән рәхмәтен җиткерде. Тарих бетендә ул һәрвакыт языла, һәрбер кешенең тормышы белән. Менә ул һәрбер 87 җегеттә, 87 бабайыбыз ул вакытта җегет булганнар. Мин һаман аларны бит бабай дип әйтеп булмый. Алар җегет булганнар вакытында. Менә аларның хезмәте белән язылган тарих. Ул шулай ук аны булдыру эшендә үзеннән зур өлеш керткән Рафис Сабиров, Альберт Латыпов, Ринат Хафизов һәм Мөнир Сеттыйковка район башлыгының рәхмәт хатларын тапшырды. Чарада шулай ук Мәлләтамак авыл җирлеге башлыгы Рузилә Насифуллина, авылның абыстайы Даимә Фәхрәнурова, обелиск төзү эшен оештыручы Мөнир Сеттыйковлар да үзләренең рәхмәт сүзләрен, ихтирам хисләрен җиткерделәр. Аның сүзен барыгыз да күтәреп алдыгыз һәм аяк астына салып таптанадыгыз әйбит. Ул бүтән җиһан финанс өчен отчет биреп барды һәм эшен сезгә яктыртып барды. Мөнир абый, бик зур рәхмәт сиңа. Чарада катнашучылар 1 минутлык тынлык белән Наратас авылы батырларын искә алдылар. Алар истәлегенә чәчәкләр салдылар. Әлеге стеллага Чернобыль атом электр станциясендәге һәлакәттә катнашучы авылдашларының исемнәре язылган гранит таш та урнаштырылган. Тантаналы чара тәмамлангач, Наратас авылы халкын Сүнмәстәр ветераннар клубы коллективы сәламләде. Наратастылар бу көнне аларның матур җырларын тыңлап, дәртле биюләрен карап ял иттеләр. Фәридә Гаинкинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе.